Чираттагы котлау хатын без Иске Кулатка бистәсеннән алдык. 22 июль көнне үзенең кабатланмас 60 яшьлек матур юбилейлы туган көнен якташыбыз Равиля Якуповна Бимеева каршылый. Аны ихластан әлеге гомер бәйрәме белән элеккеге хезмәттәшләре, дуслары Мәвлегел Хусаиновна, Нурия Адельшевна, Сания Абдуловна, Равиля Абдуловна, Гөлфия Расимовна, Суфия Шакировна һәм Фатыма Якубовна котлыйлар. Әкренләп олыгайып, шәчләргә дуслар бәс куна башлады. Тик әлегә без картаймыйбыз, бары зиһен һәм тәҗрибә генә туплыйбыз. Менә инде арабыздан бер дустыбызга да бүген 60 яшь тула. Равиләбез турында нинди сүзләр сөйли алыр идек соң икән? Иң беренчедән ул бик намуслы, җаваплы, җитди һәм гадел кеше. Эштә дә ул коллективның үзәгендә булып, кирәк чакта юата алырдай сүзендә, көлдерергә мәзәгендә, җитди киңәшен дә таба алды. Вакыт узып, оешма таркалса да, безнең дуслык юкка чыкмады. Шөкер, аралашуыбыз дәвам итте. Бүген дә менә ул бәйрәменә безне чакырып алды. Шуңа күрә без дә үзебез белән ияртеп иң улы һәм җылы теләкләрне китердек. Кадерлебез, юбилеең котлы булсын. Якыннарың сине гел шатландырып яшәсеннәр. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт синнән бик ерак йөрсеннәр. Картаям дип уфтанырга ашыкма. Әле бит картлыкның да иң яшь чагы гына. 60 тулды диеп атлап, гырур гына уз әле. Дуслар белән саулашырга кулларыңны суз әле. 60та хатын-кыз бары матурлыкка күмелә. Шөкер, акылга утыруы йөзләреннән сизелә. Бүген синең юбилеең, барыбыз килдек котларга. Картаябыз диеп һич тә вакыт юк ул уйларга. Бүгенгечә бәйрәмеңдә алда да син көл, җырла. Яшь әле мин, типтерәм дип биеп алырга уйла. Котлы булсын юбилеең, таза, сәламәт яшә. Якыннарың һәр вакыт ул булсын әле яныша. Кадерле Равиля Якуповна, дусларыгызның бар теләкләре дә чынга ашсын. Юбилеегызны матурлап, бүләккә җыр да юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Хәерле кичләр! Dünya malın, бар байлығын bulmay бетереп җыеп, шөкер кылып булганына, яша нәфсеңне тыеп. Бәлки яшәрбез 50 ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме гомер бирелгәнен белсә беләдер Ходай. Бәлки яшәрбез 50 ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме гомер бирелгәнен белсә беләдер Ходай. Тартсаң өзелә дә китә, кылдан нишкә ул гомер, шул бирелгән гомереңне кешеләрчә яшибез. Бәлки яшәрбез 50 ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме гомер бирелгәнен белсә беләдер Ходай. Бәлки яшәрбез 50 ел, бәлки калгандыр бер ай, күпме гомер бирелгәнен белсә беләдер Ходай. Яшәргә килгән без икән, яшәргә кирәк җырлап, бер кем дә мәңгегә килми.